Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһ субхана ва тәгаләнең рәхмәте, мәгъфирәте, Аллаһ Тәгаләнең лотфы кәрәме, фазлу рәхмәте ирешкән ай Рамазан ае ахырына якынлашты. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең сүзен җиткергән бер хәдистә башы рәхмәт, уртасы мәгъфирәт, ахыры уттан нәҗат дигән сүзләрне әйтә. Ягъни Рамазан ае шундый айдыр ки, ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте иңә торган ай. Ул Аллаһ Тәгаләнең бөтен гөнаһларны гафу итә торган ай. Ул Аллаһ Тәгалә үзенең колларын уттан, җәһәннәм утыннан коткарып кала торган ай. Аллаһының рәхмәте ирешкән ай ахырына якынлашты. Инде шушы ун көнлекләрне үттек, беренчесен, икенчесен, өченчесен. Инде Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм безгә ишарә кылып калдырган 27 нче кичәсендәге булган Кадер кичәләрендә дә бергәләшеп мәчетләрдә чаралар үткәрдек, Аллаһы Тәгаләгә ялвардык, догалар кылдык. Гает тә килеп җитте. Гает бәйрәм дигән сүз. Гает шундый бер бәйрәм ки, Аллаһ Субхана Тәгаләнең бөтен каинаты, бөтен җиһан бәйрәм итә. Фәрештәләр дә дуаларга амин дип тора торган вакытлары. Аллаһ Субхана Тәгалә кушканча, бар, эзләгез, мине мактый торган, миңа тәсбих, тәһлилләр әйтә торган мәҗлесләрне эзләгез, шундагы кешеләргә кылган догаларына амин дип торыгыз. Амин, Аллаһ Тәгалә кабул итсен дип. Иң хәерле көннәре, иң хәерле дога кабул ителә торган көннәре Гарәфә көннәре, ягъни гает алдыннан булган соңгы көннәребез. Гарәфә дип атала инде безнең төрки телләрдә, татар телендә бигрәк. Ягъни Гарәфә Корбан гаетендәге Гарәфә генә түгел, гает алдыннан булган берен, алардан алдагы булган көнне, кичәне Гарәфә диләр. Бәйрәм Гарәфәсе. Шуңа дога кыла торган вакытлар, дога макбул була торган вакытлар. Тик ятмыйча, Аллаһы Тәгаләгә ялварып, догалар кылып, һәм инде икенче көн иртә белән гаеткә әзерләнү. Гает Татарстан Диния нәзарәте мөфтие тарафыннан билгеләнгән сәгатьләре, ягъни 6 сәгать 30 минутта иртәнге, инде ул вакытта Коръәннәр укый башлыйбыз мәчетләрдә, ягъни җыелышабыз, тупланабыз, тәкбирләр, тәсбихлар әйтәбез. Шуннан соң сәгать җидедә Аллаһының рәхмәте белән гаетнең вәгазен сөйли башлыйбыз, кешеләргә үгет-нәсыйхәтләр җиткерә башлыйбыз. Һәм инде сәгать җиде тулып 30 минут үткәч, сигезенче яртыда иртәнге, ниһаять, гает намазына басабыз. Һәм гает намазын укып, хөтбәсен тыңлап, шулай таралышабыз өйләребезгә. Бу вакытларда ничек әзерләнергә соң? Нәрсәләр әзерләнергә? Безнең хатыннарга, кызларыбызга, апаларыбызга, әниләребезгә, әбиләребезгә ничек булырга тиеште? Чөнки ир-атлар гаеткә китә дә, әмма алар бит өйдә кала. Әлбәттә, хатын-кызның өйдә калуы ирләрнең мәчеткә барып укулары белән бәрабәр, бер үк дәрәҗәдә. Аллаһы Тәгалә шул ук әҗер-савапны бирер, иншалла. Аларга нәрсә эшләргә дигәндә, гает намазы урынына нәрсә кылырга булдыра алсалар, ике рәкәгать намаз, шөкрана намазы, кояш чыгып, ярты сәгать үткәннән соң, ягъни мәчетләрдә гает намазы укыла башлаганда, алар да шулай, бәлки, кушылып Аллаһы Тәгаләгә ялварсалар, хәерле булыр. Ләкин иң мөһиме, шушыны бәйрәм иттереп кабул итү. Гаиләләр белән бергәләшеп шатлану, Аллаһы Тәгаләгә догалар кылу, туганнарны хөрмәт итү, туганнарны зиярат итү, ягъни аларны күреп, алар белән сөйләшеп, кунакка бару, кунаклашу яки кунакка чакыру. Шулай ук вафат булган кардәшләребез дә бар, әтиләребез бар, әниләребез бар, якыннарыбыз, туганнарыбыз бар. Алар да тик ятмасын. Без шушылай бәйрәмдә шатланган кебек, аларга да бер дога кылырга кирәк. Иң хәерлесе, каберстанга барып, аларның каберләре янында бер ясин укый алсак, ясин укый алмасак, Аллаһ Субхана Тәгаләнең Расуле, әгәр дә өч Ихлас, бер Фатиха, ягъни өч Кул һу Алла, бер Әлхәм сүрәсен укып багышласагыз, Аллаһ Тәгаләгә ялварсагыз, дога кылсагыз, бу бер Коръән хәтем иткән дәрәҗәдәге әҗер-савабы булыр дигән бер вәгъдәсе бар. Аллаһ Субхана Тәгалә шулай кабул итер ди. Ягъни анда да барып, аларга да догалар кылырга кирәк була. Ә инде шуны да белергә кирәк. Әгәр дә туганнар белән үпкәләшкән булсак та, туганлык җепләрен тоташтырырга, сыйлатур рахм дип атала, ягъни төзәтергә. Хәтта син гаепле булмыйча, алар гаепле булса да, барып алардан гафу үтенергә кирәк. Бу дин ислам. Чөнки әгәр дә туганлык җепләрен өзгән, алар белән аралашмыйсың һәм дога кыласың икән, догаң кабул булмавы мөмкин. Кылган гамәлләрең, гыйбадәтләрең кабул ителмәве мөмкин. Моны Пәйгамбәребез саллаллаһу кисәтә безгә. Инде Аллаһ субхана тәгалә ил көннәребезне тынычлыктан аермасын. Ил башлыкларыбызга иман бир, я Раббым, дибез. Гаиләләребезгә бәрәкәт, мәхәббәт, тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә иман, ислам, мәгърифәт һәм инде үзебезгә дә, балаларыбызга да, Раббым, иманлы, исламлы, намазлы, игелекле, тәүфиклы, һидәятле, бәхетле, сәгадәтле, киң ризыклы, озын гомерле, сау-сәламәт булып, гамәл-гыйбадәтле булып бу дөнья тормышында яшәвебезне насыйп ит, бу дөньядан иман белән үтеп китеп, киләчәктә вәгъдә иткән җәннәтел әгъләгә турыдан-туры кереп синең йөзеңне, дидарыңны күреп мәңгелектә хозурланырга насыйп ит дип дога кылабыз. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина азабаннар. Аллаһу әкбәр.